Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме барчагызга хәерле уңышлы көн теләп, хәерле сәгатьтә тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Үткәнен белгәннең киләчәге бар ди халкыбыз. Күптән түгел талантлы дәүләт эшлеклесе. 20-нче гасырның 30-37 елларында Татарстан Республикасы Халык комиссарлары советы рәисе булган. Татарстанда машина төзелеше һәм химия сәнәгате тармагын үстерүгә гаять зур өлеш керткән Кыям Абрамов тормышы, эшчәнлеге хакында китап басылып чыкты. Чыннан да, республикабыз үсеше өчен фидакар хезмәт иткән улуг шәхесне киләчәк буын һичшиксез белергә тиеш. Кыям Абрамовның тормыш юлын, аның белән бер чорда яшәгән замандашларының фикерләрен бер җыентыкка туплаган кеше, Татарстан агросәнәгать комплексы ветераннары советы рәисе, авыл хуҗалыгы фәннәре докторы, профессор Марс Алиев. Марс әфәнде, исәннәрбез, хәерле көннәр. Бик зур улы хөрмәткә ия эш башкаргансыз. Кыям Абрамов турында менә шушындый китап язу беренче чиратта кемнең идеясе, сөйләп китегезче безгә. Бу идеяны бер минем фикер генә түгел, безнең туганыбыз Мусин Мәрҗан абый. Менә ул исән вакытында менә шу идеяны миңа тапшырган иде. Үзе мәрхүм булып калды инде Бакы дөньяда. Хәзер менә шу аның уйларын тормышка ашырырга туры килде. Менә шулай китап дөньяга барлыкка килде. 100 еллыгына без инде аны бер 10 ел элек тотынган идек. Менә хәзер менә шу китапны оештырып 100 Татарстаныбызның 100 еллыгына багышлап менә шу китапны чыгарырга булдык. Нинди чыганакларга таяндыгыз? Чыганакка менә бунда ул җыелган, анда бер минем генә фикер түгел, авторы да түгел. Менә шу битем булган Кыям Абрамовның эш хезмәте күп кенә газеталарда, материалларда тупланган, менә аларның бөтен материалларын туплап, менә шуны китапка оештырып, китап чыгардык. Марс әфәнде, безнең тапшыруыбызның иҗат төркеме, әлбәттә, инде шушы китапка нигезләнеп, монда язылган барлык фикерләрне бергә туплап, замандаш тапшыруын төшерде. Әйдәгез әле бергәләп, тамашачыларыбыз белән бергәләп, аны карап китик. Әйдәгез. 1897-1938 Туу һәм гомере изелү еллары арасына куелган туры сызык Кыям Әлимбек улы Абрамовның аянычлы язмышын сыйдырган. Нәрсә беләбез соң ТАССР Халык комиссарлары советы рәисе булып эшләгән шәхес турында? Иң вәкаләтле һәм иң билгеле шәхесләребезнең берсе булырга тиеш. Ни өчен дип әйтәм? Чөнки иң авыр елларда Татарстанның чын мәгънәсендә аякка басып килгән вакытында шушы республиканы җитәкләү ул авырдан авыр эш. Бигрәк тә менә шушы партия заманында партия белән аңлашып яшәү, алар белән бердәм рәвештә фикер йөртү, аны теләсә кем булдыра алмый. Кыям Абрамов булсын дип эшләгән. Еш кына үзенең эш көнен заводта яисә фабрика төзелешләрендә каршылый, эшчеләр белән ихластан сөйләшә. Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев Кыям Абрамов турындагы истәлекләрендә партия һәм совет органнарында эшләгәндә талантлы җитәкче булып җитлегә, республикабыз хезмәт ияләре арасында тирән ихтирам казана дип язса, Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин аны Татарстан икътисадында мөгъҗиза тудырган архитектор дип атый. Ул нәрсә мөгъҗиза? Яңа гына әле аякка басып килә торган Татарстанны чын мәгънәсендә авыл хуҗалыгы республикасы гына түгел, алга киткән икътисад республикасына әверелдерү. Синтетик каучук заводына, кинопленка фабрикасына, матбугат йортына һәм республиканың башка зур предприятиеләренә беренче нигез ташын салучылар сафында була. 1934 елда Татарстан китап нәшриятендә барлыгы 8200 китап бастырып чыгарыла. Шулай ук югары уку йортлары төзүгә зур игътибар бирә.
эшче комсомолларның әкиятне дә чынбарлык итәбез дип хыялланган чаклары була бу. Колхоз төзелешендә Татарстан ирешкән уңышларда Кыям Әлимбәк улының да өлеше бик зур. Мәгълүм булганча, авыл хуҗалыгында ирешкән уңышлары өчен Татарстан 1934 елның башында хөкүмәтнең иң югары бүләге Ленин ордены белән бүләкләнә. Кыям Абрамовның үзенә дә Ленин ордены бирелә. Тумышы белән ул Буа районының Иске Тинчәле авылыннан. Донбасска китеп эшли. Донбасста сулшы була инде бер кулын югатып кайтып мәктәптә рус татар мәктәбен бетерә. Бик отличненько бетергәч, аны дальше да укыталар инде. Ул монда укытучы булып эшли. Укытучы булып эшләгәч, шул вакытта инде институтын бетерә. Солтан абый Алиев Кыям Абрамовның әнисе ягыннан туганы. Картлар гына белә иде инде, олылар гына исендә иде инде. Аның кайтып йөргәнен Казаннан машина белән кайтканда, әле ниде әби дә, әни дә сөйлиләр иде. Машина белән кайтканда авылга. Ул районга килгәндер инде. Анар авылга кайткастан халык аның турында түгел, барсы да машина карый икән. Ул вакытта машина бит инде. Сирәк инде. Менә ул Кыям Абрамовның балачак эзләрен саклаучы 350 еллык тарихы булган Иске Тинчәле авылы. Күрше сарсазлар да аны үз авылдашлары дип кабул итә, чөнки Әлимбәк Хәсәнов гаиләсе белән Сарсазга күченә. Ләкин ни кызганыч, ике авылда да түгел генә Кыям Абрамовлар нәселе нигезенең кайда булганлыгы билгеле түгел. Бу сорауга Кыям Абрамов турында материал туплап китап бастырып чыгаруда әйдәп йөргән Марс Шәриф улы Алиев та җавап бирә алмады. Яңа Шаймырзада үссә дә, аларның да төп чыгышы Иске Тинчәледән. Авылга кайтуының сәбәбе бер яктан нәсел-нәсәбә җепләрен ныгыту булса, икенчедән Кыям Абрамовка багышланган китапны авыл халкына тәкъдим итү. Кыям Абрамовның язмышы белән беренче булып Марс Алиев кызыксына башлый. Аңа Буа якташлар җәмгыяте дә теләктәшлек белдерә. Безнең якташлык җәмгыятенең эшенең бер юнәлеше билгесез якташларыбызның тормыш юлын өйрәнү һәм аны халыкка белдерү. Менә шушы юнәлештә эшләгәндә без Кыяметдин Алимбековичның да тормыш юлы белән кызыксынып, аның монда туганнары бар, Марс Шәрипович Алиев, ул башлап йөрүче булды. Әнинең туганы да булгач, башка сеңеп калды да, туктале, мен бу башлаган эшләрне дәвам итим әле дигән сүзләр булды. Башта бер талпында бер иртәрәк чыгарабыз дип, инде анан тартыла, сузыла, чөнки бер материалда җыеп булмый. Аның туганы Сабирҗанов Рәис икенче линиядан туган тур шулай анарга Кыям Абрамовка. Ул архивларга кирип, материаллар китереп бирдем. Шунда бардым. 3 көн утырдым мин архивта. Миңа бик күп папкалар бирделәр. Шул папкалар арасында бик күп материаллар җыйдым. Миңа үземнең кагазларга язарга рөхсәт бирделәр. 1936 елның 25 ноябреннән 5 декабренә кадәр Мәскәүдә СССРның гадәттән тыш 8-нче Бөтенсоюз съезды була. Республика газеталарында әледән-әле мәкаләләре белән чыгыш ясаган Кыям Абрамов съездда да Татарстанга союздаш республика статусын бирү тәкъдимен кертә. Тәкъдим кабул ителми. Аның иштәлеге дә, этәргән сәбәпләре дә дөрес түгел дип аңлатыла. Әлеге һәм башка мөһим мәгълүматларны туплагач, Рәис Сабирҗанов республика газеталарына мөрәҗәгать итә. Беренче язмабыз чыккач, бик горурландык ди Рәис абыйның сеңлесе Фәридә ханым. Минем әби Рәшидә. Ул Кыям Абрамовның иң кечкенә сеңлесе иде. Кыям Абрамовның яраткан сеңлесе иде. Безнең Кыям абый авылга кайтканда, Рәшидә әбиебез менә Рәшидә, ул укытучы булып эшлидер. Кыям Абрамов кайтты дип, ул эшеннән сырап,
жигере Кыям абый янына жигерген икән. Бик яратадыр үзе дә. Кыям Абрамов да бик яратадыр. Менә безнең әнигә 4 яшь вакытында аларның карточкалары да бар. Кыям абый кулына алып, шулай бик тату итеп, шундый матур карточкалары төшкән. Шул КГБ-ның архивында актык көнендә мин инде выпискаларны ясап бетергәч, миңа аларның бер сотруднигы фотография бирде. Кулга алынганнан соң Кыям Абрамовның фотографиясы, тәгәрруслар әйтмешендә анфас и профиль. Вот. Иң беренче фотография менә миндә булды инде ул. Мин шулай дип уйлаган идем. Шуннан соң мин анда ук белдем, миңа әйттеләр, аларның сотрудниклары, что миңа шайы тагын бер кеше килгән иде, документлар турында сорашып. Мин алардан сорадым, кем булган икән ул. Алар әйттеләр, бу Кыям Абрамовның оныгы булды ди. Стрельцовның әтисе Рим, Кыям Абрамовның улы. Я почему Стрельцов Рафик Юрьевич? Он когда убежал из детдома, он поменял все, чтобы его не нашли. Поменял имя, фамилию, отчество. И вообще у него было, что он родился в Витебске. Архив документларынан билгеле булганча, башта халык дошманы дип гаепләп, Кыям Абрамовның хатыны Хөсни Җиһанны кулга алалар. Үзенең хәләҗевитенә каршы фактик материалларны алырга тырышалар. Ала алмыйлар. Бер ничектә менә әйтергә кирәк, ул хатын чын мәгънәсендә шул кадәр көчле рухлы кеше була, турлыклы, милләтенә һәм инде хәләҗевитенә һич шиксез турлыклы була. Бер нинди авыр һәм начар сүзләр аның турында әйтми. Аны үтергәнче кыйнап ташлыйлар. Аның идәндә яткан җирен күрүче кешеләр була, канга баткан, тизик урыны юк гомумән бер ничектә. Ул вакыт кемне генә кулга алсалар да, бу хәл ялгышлык, аңлашылмаучанлык белән генә килеп чыккандыр. Тиздән мине чыгаралар дип уйлый. Кыям Абрамовның хатыны Хөсни Җиһан да өметләнә. Евгения Гинзбургның «Крутой маршрут» әсәре буенча сәхнәләштерелгән спектакльдә Хөсни Җиһан ролен Лия Ахиджакова башкара. Иренә һәм халкына тугрылыклы ханым 20 ел каторгада утырып кайтканнан соң ирен кайгыртып Кыям Абрамовның гаебе юклыгын исбатлый. Хөсни Җиһан һәм Кыям Абрамовларның 2 баласы була. Берсе Рим, икенчесе Римма. Балалар йортыннан алып тәрбияләнгән кыз. Сөргеннән кайткач Хөсни Җиһан иң элек улын Римны эзләп таба. Аны заманында ире Кыям төзеткән мех фабрикасына эшкә урнаштыра. Рим Хаҗар исемле кыз белән танышып өйләнә һәм аларның уллары Рәфиq туа. Я больше даже бабушку, наверное, помню, чем отца. Потому что я у бабушки как-то, я говорю, месяц шил. А отца, что он? Ил тотынса, күл күчерә диләр бит. Китап язганда материал тупларга барысы да берләшә. Газеты вообще с 30-х годов вот, до расстрела просматривал, и что было связано с прадедом и с его родственниками, фоткал и снимал. Кыям Абрамовка багышланган китапны төзүче редакторларның берсе Габделбәр Ризванов. Ул ни өчен авыл мулласы Әлимбәк Хәсәновның улы Кыям Абрамов булып китүенә ачыклык кертте. Аның фамилиясе Хәсәнов. Моны бер сагынырган бер сәт әйтеп куярга алдыннан аңа әйтәләр: "Син мәтәтин мулла. Нигә каршы революциягә каршы? Әйдә бер чарасын күрик" дип әйтәләр. Һәм шундый фикергә киләләр, фамилия үзгәртергә дип. Ибрахимов дигән аларның фамилияләре була, туганнар ягыннар шунда. Ибрахимов дип куярга уйлыйлар, әмма кемдер шунда әйдә Ибрахимов куйганчы Абрамов дип куярга дип шунда яңгыраша җибәт битендә Абрамов булып китәме шулай. Китапны чын мәгънәсендә тырышып, шул кадәр хезмәт куеп эшләнгән Мар Шәрипулына әлбәттә без искиткеч рәхмәтле. Гасырлар бу сагасын атлап кергән чорда бигрәк тә Россиядә туган кешеләрнең язмышларын тарихи, сәяси вакыйгаларсыз сурәтләү мөмкин түгел.
1937 елның 30 июлендә өлкә һәм республиканың НКВД идарәләре СССР Эчке эшләр халык комиссарыннан оператив приказ ала. Анда Сталин һәм Ежов имзасы белән репрессияләнергә тиешле кешеләрнең һәр төбәк өчен саннары күрсәтелә. Татарстан НКВД секретаре планны үтәп кенә калмыйча 2196 кешене атканнарын һәм 2124 кешенең сөргенгә җибәрелүе турында рапорт бирә. Бу вакыт Кыям Абрамов әле исән. Ләкин үзен гаепле санамаса да, ни булачагын чамалый. Шуңа да хатыны һәм улына хат язып калдыра. Тикшерүчеләрнең гаеп эзләүләреннән тамам туйдым. Мине күрсәгез, танымассыз да инде. Мине иң нык борчыганы гаделсезлек. Якты киләчәк өчен алны-ялны белми эшләдем. Нәрсә килеп чыкты? Имеш, мин Троцкилар шайкасында торам. Милләтче халык дошманы. Бу гаепләүләрдә мин үземне тузан кадәр дә гаепле санамыйм. Улым, үскәч мине аңларсың инде. Мине гел яшылыклар белән генә искә алырга тырышыгыз. Сезнең Кыям. 2 көннән 1938 елның 9 майында Кыям Абрамов отып үтерелә. Алмагачлар әле чәчәккә бөреләнеп кенә килгән вакытта гомере өзелгән ТАССР халык комиссарлары советы рәисенә нибары 40 яшь була. Оның туган нигезе билгеле булмаган кебек, төгәл генә кайда җирләнгәнен дә белмиләр. Туганнарның да каберләре бар, йөрибез аларны. Алар турында нигә уйлыйбыз инде, безнең истә тора. Шунарга бабайның кабере юк. Шул 90-нчы елларда архивларны ачкачтан без гариза язып, аның каберен белергә булган идек. Нигә? Безне чакырдылар ул архивка, таныштык. Кызганычка каршы аның кабере юк икәнен безгә әйттеләр. Туганнары Кыям Әлимбәк улының рухына дуга кылырга Архангельский зиратында репрессия корбаннарына куелган таш аллеяга килә. Марс Алиев җитәкчелегендә туплап чыгарылган китап Татарстанның матур якты киләчәге өчен фидакарларча хезмәт иткән, аны союздаш республика итеп күрергә теләгән Кыям Абрамов исемен мәңгеләштерүдә беренче адым. Буа якташлык җәмгыяте вәкилләре баш калабызда һичшиксез Кыям Абрамовка багышланган урамда булырга тиеш дип саный. Кызганыч шушы көнгә кадәр Кыяметдин Алимбекович Хасанов Абрамовның исеме белән Казанда бер урам да аталмаган. Бик күп читтән килгән кешеләрнең исемнәрен йөртә Казан урамнары. Үзебезнең ватандашыбыз, үзебезнең халкыбыз өчен ян атып җиргән кешенең исеме ынтылып кала бара. Кыям Абрамов исемендәге урам әлбәттә иң беренче чиратта безнең өчен кирәк. Нигезе онытылган, кабере билгесез Кыям Абрамовның исемен мәңгеләштерүче бер ядкәр булыр иде ул. Кыям Абрамов истәлегенә багышланган китап Татарстанның дәүләт киңәшчесе, беренче президенты Минтимер Шәймиев мәкаләсеннән башланып китә. Кыям Абрамов кебек улуг шәхесләребез үрнәге, эш тәҗрибәсе Татарстанның киләчәк үсешенә хезмәт итәргә, көч, рух биреп торырга тиеш дигән фикер әйтә ул. Китапның максаты да әнә шул.